Ашау дигәннән ашау ашау Yok, min tamaşaçılarga aytам. Siz tamaşaçılarga betkende toy ko'rinishini taqdim etasiz. Анда уеннар уйнатасыз әйме? Сугышларын күрмәдек. Аны бит инде яшьләр күрми обычно. Без кереп утыра. Әле бер көнне концерт бетте, концерттан соң бер абый килде дә минем сезнең белән отдельный разговор була ди. Аннан соң пакет белән чыгарды шампанский, 2 бокал мотор, теге яшьләргә бирә торган бокал. Чыгардык, шул сәхнәдә шампанский белән туйны тәмамладык. Ул көндәге туйны тәмамладык. Әшеләр белән тәмамланамсың? Әшеләр буламы анда? Әшеләр була. Санамыйлар шул менә, нишләп санамыйлар? Бере басалармы урын алып мәсәлән, теге сез безнең урынны алыр өчен бөтен сәхнәгә чыгып басарга кирәк бит. Yok, şuna göre uğrun әле урлаучылар булмады. Гөлсиринне генә урлаучылар булды. Bu нидә инде? Bu сценарий буенча. Сценарий буенча. Уйламагыз. Урладылар да алпа китеп китте. Мине Гөлсиринне. Яхшы. Шит төбәкләргә дә чыгасызмы? Шит төбәкләргә чыгабыз, Татарстанда да йөрибез. Әле күптән түгел Башкортстаннан кайттык. Удмуртиядан кайттык. Халык ничек кабул итә? Аллага шөкер. Бөтен кеше бит инде туйга йөрергә ярата. Әйе. Шулай дип ышанам инде мин. Без әле җитмәсә, моны әйтте Шыгырдан якларыннан булган Азат Абитов, аларның якларында ул, аларның якларында инде ул традиция, туй зур булып уза, анда теге 100 кешелек залга 200 кеше тутыралар алар. Ничек аны беркем дә күз алдына китерә алмый, ләкин сыйдыралар бар. Кайсы яклардан сез әйтә Азат белән синнән башлыйсың. Син Шыгырдан егете. Мин Шыгырдан егете, Шыгырдан зур авыл. Бездә бар әлегә 7 мәчет. 8-нче төзелә ялгышмасам, әйме? Юк, 7-нче төзелеп беткән икән ул. Әйе, 7-нче төзелеп беткән. Бер авылда 7 мәчет иптәшләр күз алдына китерәсезме? Бик зур авыл, минем анда шәхсән кунакка кайтканым бар. Хәтта сезнең үй янында узып киткәнем бар. Шулай менә. Азат әйемне күрсәтеп уздылар менә монда. Гөлсирин кияүгә чыккан. Гөлсириннең илгән шелтәрләрен карап киттеңме? Шелтәрләре күренмәде анда. Тик бакчалары зур. Шелтәрләреңме? Әйе. Гөлсирин. Әйе, шуннан авылны сөйлә, авылны макта. Авылдан нәрсә сөйлим? Безнең авыл зур, йортлар зур, юллар әйбәт. Халкы эшли, яши, мал белән эшли инде. Мал белән дип әйтәм. Әйе. Анда мал күп. Нәрсә дип әйтим тагын? Мәҗлесләр аларда бик зурлап уздыралар. Мәҗлесләр зур уздыралар, әйе. Булганыгыз бардыр инде. Әйе. Гөлсиринне синең Инстаграмыңда да күргән идем. Андагы якка кияүгә чыгуның үзенчәлекләре турында язган идең, сөйләгән идең. Хәзер дә кит инде. Мин әле һаман да шаккаткыч хәлләрдә дип әйтәм, кайткан сайын. Яңалыклар. Яңалыклар анда артып кына тора. Иң беренче мине егет өенә төшерделәр. Бу предложение ясаганнан соң, тәкъдим ясаганнан соң, икенче көне була инде бу. Төшерделәр дә анда кунаклар киләләр кыз күрергә. Кыз күрергә килгәч, үзләре белән бүләкләр алып киләләр кызга. Мине шайтып 2-3 пакет тутырып бүләкләр белән җибәрделәр. Икенче көнне Мулла бабай килде. Безгә изит кабул кылдырды. Бу инде мини никах. Бу ризалык сорау була инде кыздан. Бу никахның бер төре була инде, беренче төре. Димәк, башта инде бер көн алдан барлык туганнары теге күчтәнәчләр килеп алдылар кәләшне инде. Әзерләп куялар. Майлыйлар. Әйе, майлыйлар, әйе, ашаталар, диме? Аны Мулла килеп сорый инде, анда син ризамы дип. Шуннан бездә никах булды. Мамадышта инде, әйе, Кайсы төгән әйтеп сөйләшәгез. Мин урта кирмәннән. Урта кирмән авылында безнең өйдә никах булды. Без инде башта хәзергечә кафеларда уздырырга җыенган, но Азат инде ни диде, авылдагыча үзебезчә булсын әле диде. Итальяннар, баяннар белән дип шайтып уздырдык инде без аны. Әйе, Аллага шөкер. Аннан туй булды. Туй инде безнең 2 көн булды. Аңлакларда шулай. 2 көн булды. Обычно 3 көн була дип әйтәләр, но бездә 2 көн булды. 3нче көн инде аның күрше-күләнне игә чакырасың. Шул инде ул 3 көн. Аның мәсәлән безнең якларда элек шулай әйтәләр, димме? Яшьләр, өлкәннәр, якшәмбе көнне анда күрше-күләннәр никахка килмәгән әби. Юк, бездә анда туйдан соң язылыш
Kandan soң икенче картлар, икенче көн юк уртача яшьләрендә. Әйе, өйләнешкәннәр. Өченче көн инде уже яшьләр. Менә шулай иде инде. Андагы бүләкләр, андагы сый-хөрмәт, анда бик зурлап әзерләнгән шул турыда белмим. Анда иң беренче Туйда булганмы ни? чәй ишертәләр. Аннан соң гына аш бирәләр. Әйе. Башта чәй ишертәләр. Син белмисеңме ни? Әйе, анда шулай бит. Башта чәй чыга. Әйе, иң беренче чәй чыга, аннары ахырдан да чәй чыга. Бәлкем бер төрле кунакларны сынап карады шулай бит. Чәй ишертәләр. Тамагы туйды. Яхшы. Димәк, сорауларыгызны яза башлагыз, хөрмәтле тыңлаучылар. 891-72-308 безнең WhatsApp номеры. Instagramга да сорауларыгызны калдырсагыз була. Һәм инде әйтегез, иң яхшы сорауга без Татар радиосының истәлекле бер күчтән эштә тапшырырбыз тыңлаучыларыбызга. Яза торыгыз, без яңа җырлыксын тыңлап рекламага да бүленеп алырбыз. Уян татар 7:00. Элек хәерле иртә Австралия дигән нәрсә бар ул бармы? Хәзердә бар ул, Бишкектә икәнсе. Хәерле иртә дип барра тауда. Ул вакытта Австралиядә иртә була бу. Шулаймы ни? Вот мин башым җитмәй шуңа. Просто исем булмагач тоткалар да булганнар иде. Әнә заданияларны биреп җибәрде. Мен медовый месяцында сорап кыттылар иде. Шуңа сорадым. Аның бер әзерләнгән җавабы бар идеме? Просто Ойбикәнең әйтәсе килгәндә Италия, Баку, Багафест бар, типа безнең атар медовый месяц ответил. Сәлам барыгызга да. Шулай сөйрә кирәк инде. Мәсәлән, Башын язып алды, Италияга. Нәрсә сөйрә кирәк сезгә? инде Багапов фестивале